2015 елда Бірінші канал сәхнәсеннән татар халык җырын башкарып, бар халыкны таң калдырдыгыз. Һәм шул рәвешле сез татар моңына, татар милләтенә карата тагын да зуррак кызыксыну уяттыгыз. Бу минем төп максатым инде татар җырын бөтен дөньяга таныту. Фин татарларына мин сокланам, чөнки алар шул хәтле чиста татарча сөйләшәләр, бер урыс сүзен кыстырмыйча менә чыннан да алардан үрнәк алырга кирәк. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы. Сезне кайнар сәламлим мин, Гөлүсә Сынгатуллина. Бездә бүген кунакта татар җырын бөтен җиһанга яңгыраткан моңлы сандугачыбыз, күп санлы конкурслар лауреаты, Казан дәүләт филармониясе солисты Сәйдә Мөхәммәтҗанова. Хәерле көн, исәнме Сәйдә? Хәерле көн, Гөлүсә апа. Ничек килеп җиттегез безнең студиябезгә? Яхшы, Аллага шөкер, рәхмәт чакыруыгызга. Сәйдә, менә сезнең җырларыгызны тыңлаган сайын тыңлыйсы гына килеп тора. Татар моңына, татар җырына мәхәббәт сезгә каян килә? Һәм гомумән бу сәләтегез сезнең кемнән? Әйе, бик зур рәхмәт җылы сүзләрегезгә. Чыннан да бик рәхәт моны ишетергә. Инде минем әтием ягыннан мәрхүм дәвәнием, ул бик матур җырлаган иде, һәм инде тел байлыгы да аның бик бай иде. Чөнки ул татар теле һәм әдәбият укытучысы, бик сәнгатьле шигырьләр дә сөйли иде. Инде әнием ягыннан дәвәнием, Аллага шөкер, алар дәвәти белән бергә исән саулар. Мин инде кичкенәдән анардан ишетеп үстем мөнәҗәтләрне, бәйтләрне, татар халык җырларын. Ул да бик матур искиткеч башкара, хәзер дә башкара, җырлый. Менә мин уйлыйм, дәвәниемнән килгәндер бу сәләт. Аңлашылды. Сәйдә, менә сез 2015 елда Бірінші канал сәхнәсеннән татар халык җырын башкарып, бар халыкны таң калдырдыгыз. Һәм шул рәвешле сез татар моңына, татар милләтенә карата тагын да зуррак кызыксыну уяттыгыз. Ул мизгелдә нинди хисләр кичердегез? Беренчедән, горурлык хисе, әлбәттә. Икенчедән, бу минем төп максатым инде татар җырын бөтен дөньяга таныту, һәм мин уйлыйм, мин үз максатыма ирештем. Шул. Дулкынлану булдымы сездә? Дулкынлану хисе дә булды, әлбәттә, чөнки мондай зур сәхнәдә мин, гомумән, беренче тапкыр чыгыш, күпле халык карый, күзәтә. Анарсын инде туры эфирда да мин беренче тапкыр катнаштым. Бу икеләтә дулкынландыра, чөнки сине бөтен Рәсәй, бөтен дөнья карый. Әлбәттә. Шулай да сез үзегезнең максатыгызга ирештегез. Әйе, ирештем, һәм син үз милләтең өчен барыбер шул мизгелдә бик җаваплы, зур җаваплылык инде. Әлбәттә. Хәзер әйтегез, Сәйдә, сезнең чыгышыгыздан үзек карап китик, аннан соң инде әңгәмәбезне дәвам итәрбез.
Сәйдә чыннан да искиткеч чыгыш, миңа калса әлеге чыгышта барсы да бар. Моң да, талант та, тыйнаклык та. Сәйдә ни өчен нәкъ менә су буйлап җырына тукталырга булдыгыз? Менә шул елны мин катнашкан идем су буйлап җыры белән созвездие йолдызлыкта һәм гран-прига лаек булдым. Шуңа күрә шул җырны сайларга булдым. Инде иң беренче мин аны ишеттем, татар моңында ишеттем дип миңа Миләүшә Ләбибовна тәкъдим итте. Гала концертта, йомгаклау тантанасында башкарырга менә шул җырны. Һәм инде менә анарга да бик рәхмәтлемен бу җыр белән таныштырган өчен, әйе. Аннан соң әле бу җырның тарихына күз салсак та, ул бит инде безнең сугыш җырына барып тоташа. Миңа калса, бу үзенчә әби-бабаларыбызның рухына да дуга булып ирешкәндер. Амин, шулай булсын. Әйе. Сәйдә, менә әлеге проектта кичергән мизгелләрне сагынасызмы? Әлбәттә сагынам, бу чыннан да онытылмаслык мизгелләр, шәхсән минем өчен шундый зур тормыш тәҗрибәсе. Әлбәттә бу онытылмаслык мизгелләр. Проектта сезнең белән бергә катнашкан егет-кызлар белән сез бүгенге көндә элемтәдә торасызмы? Әйе, кайбер кызлар белән, малайлар белән әле дә элемтәдә торабыз. Аллага шөкер, аралашабыз социаль челтәрләрдә. Күбрәк шул Instagram аша инде бер-беребезне күзәтеп барабыз, комментарийлар язып. Алар да шулай ук иҗат юлларын дәвам итәләрме? Бөтенесе түгел, кайберләре шул башка юнәлешкә киттеләр, мәсәлән, шул медицинага, шул бөтенесе түгел. Аңлашылды. Сәйдә, хәзерге вакытта бит инде безнең өлкәннәр өчен дә, олылар өчен дә голос проекты бар. Әлеге проектта катнашу теләгегез юкмы? Әлегә теләгем юк. Әлбәттә уйлап карарга була, бәлки киләчәктә Алла берсә күз күрер. Тагын шундый сорау биреп китәсем килә. Менә сездән соң да әлеге проектта катнашучылар бик хисап булды. Ләкин ни сәбәпледер алар я инглиз телендә, я рус телендә чыгыш ясадылар. Сезнең менә шушындый масштаблы сәхнәдә милләттәшләребезнең башка телдә җырлауларына ишегез пошамы, борчыласызмы моның өчен? Әйе, борчылам. Чөнки беләсезме, мин уйлаган идем, минем мисалда берәр татар кешесе чыгыр, һәм беренче каналдан без бер тапкыр үзебезнең татар җырыбызны ишетербез дип, ләкин алай килеп чыкмады, кызганычка каршы. Монда төрле факторлар булырга мөмкин, бәлки алар оялалардыр, белмим. Бәлки әзердә түгелләрдер. Бәлки әйе, әзердә түгел, чөнки татар халык җырлары алар бик авыр башкару өчен, анда шул бормалар ясауда бик күп нәрсә тора. Шуңа күрә әйе, бу техникада бик авыр. Шулай да без киләчәктә катнашырлар дигән өметтә калабыз. Өметтә калабыз, әлбәттә. Сәйдә, менә хәзерге вакытта сез бит инде Рәсәйнең бик күп төбәкләрендә дә чыгыш ясыйсыз, чит илләрдә дә чыгыш ясыйсыз. Ялгышмасам әле Американың үзендә иҗат кичәгезен дә оештырдыгыз. Тагын кайларда булганыгыз бар һәм нинди чыгышларыгыз сезнең аеруча да исегездә калды? Мин күп илләрдә булдым инде. Алар арасында Төркия, Испания, Бельгия, Финляндия, Америка, Кушма Штатлары, якындагы инде төбәкләрне алсак, Казахстан, Кыргызстан һәм инде башкалар, менә истә калганнары шул әлегә. Әйе, алар барысы да истә калдылар, азмы күпме? Мәсәлән, Америка Кушма Штатларында минем иҗат кичәмдә булды. Аннан 2 Сабантуйда да катнаштым. Берсе Вашингтонда, икенчесе Нью-Йоркта булды. Безгә андагы яшәүче татарлар Ниагараны да күрсәттеләр. Без аларга бик рәхмәтле. Бельгиягә килгәндә анда да минем иҗат кичәмдә булды. Һәм инде анда татарлар мине махсус чакырдылар шул иҗат кичәмне үткәрер өчен. Инде Испаниядә Сабантуйда катнаштым. Анда Айдар Галимов та булды, чыгыш ясады.
Финляндия инде. Фин татарларына мин сыкланам, чөнки алар шул хәтле татарча сөйләшәләр. Бер урыс сүзен кыстырмыйча, менә чыннан да алардан үрнәк алырга кирәк дип уйлыйм. Сез анда гадәттә үзебезнең татар милләте өчен чыгыш ясыйсызмы, әллә инде башка милләт вәкилләре дә буламы араларында? Башка милләт вәкилләре дә була, әлбәттә. Алар инде безнең татар җырларыбызны бик яхшы кабул итәләр, чөнки алар өчен бу ниндидер экзотик бер әйбер. Безнең бормалар, безнең моңыбыз безгә хас булган. Шуңа күрә алар сокланып тыңлыйлар. Сезгә әле интернетта да бик еш язалар дип беләм. Интернетта да язалар, менә Португалиядән да яздылар. Сез җибәрә алмыйсызмы икән су буйлап җырын? Чөнки минем өйрәтәсем килә укучыларыма бу җырны, ул вокал дәресен алып бара дип аңладым. Менә мин җибәрдем, ул әйтте рәхмәт дип, мин сезгә видеоны җибәрермен, ничек мин аларга өйрәттем бу җырны. Димәк, нәтиҗәсен көтеп калабыз. Көтеп калабыз, әйе. Сәйдә, менә сез бит инде күпмедер вакыт гаиләгез белән Свердлау өлкәсендә дә яшәп алгансыз. Белүемчә, инде сез анда рус мәктәбендә белем алгансыз. Ничек итеп телебезне саклап кала алдыгыз һәм үзегез ничек уйлыйсыз? Телне саклап калу өчен татар мөхитендә яшәү мөһимме? Минем өчен әйе, татар мөхитендә яшәү мөһим һәм мин сезне төзәтергә тиеш. Әлбәттә, урыс мөхитендә яшәп, барыбер татар телен оныта башладык. Мин бит әле кичкенә энекәшем дә бар. Ул да онытты, шулай бит? Без гаилә эчендә әлбәттә сөйләшәбез, татар телендә сөйләшергә тырышабыз, ләкин барыбер урыс теленә күчәсең. Ул сизелми, менә күчәсең дә һәм сөйләшә башлыйсың урыс телендә. Чөнки син күбрәк шул мөхиттә яшисең, мәктәптә дә урыс телендә аралашасың, музыка мәктәбендә дә шул телдә аралашасың. Шуңа күрә кызганычка каршы ул чыннан да онытыла. Шуңа күрә әтием безне кире Казанга кайтарды, әнием белән, энекәшем белән бергә, чөнки без чыннан да оныта башладык үз телебезне. Менә бу очракта нишләргә кирәк дип уйлыйсыз? Әйтик, безнең бит инде бик күп милләттәшләребез чит төбәкләрдә, чит илләрдә яшиләр. Татар телен ничек саклап калырга? Менә мин Гөлфин татарларын үрнәккә китерәм инде. Анда бит бөтенләй башка мөхит, ләкин алар барыбер үз милләтен саклап калдылар һәм бездән дә яхшырак сөйләшәләр. Димәк, саклап калырга була. Теләгең булса һәм инде гаилә эчендә булса да бер татар мөхитен ясасаң, миңа калса саклап була. Бездә бит инде әлеге ел, агымдагы ел туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы дип игълан ителде. Ничек уйлыйсыз, Сәйдә татар телен ничек саклап калып була һәм татар теленең киләчәген ничек итеп күрәсез? Дөресен генә әйткәндә, менә төбәкләргә карасаң, анда кызганычка каршы татар теле онытыла бара, чөнки мәсәлән, исемнәре татар булса да, алар үз телендә аралашмыйлар, татар теле ничектер кысылып бара. Кызганычка каршы шундый тенденция күрәм. Тагын минем исемә төшәгә Языйска кыйның 200 елдан соң инкыйраз дигән әсәр. Бу чыннан да көчле әсәр һәм миңа калса ойландырырга тиеш барлык татар кешеләрен. Инде саклап калу өчен иң беренче бездән башларга кирәк. Сөйләшә башларга кирәк. Бу инде күбрәк гаиләдән килә, тәрбиядән килә. Аннан инде җөмһүрияттән әлбәттә миңа калса татар теле дәресләрен күбрәк ясарга кирәк, кысырга кирәк түгел. Һәм инде күбрәк классик әдәбиятны укырга кирәк мәктәптә.
Сәйдә, сез бит инде дини үзаңны үстерү буенча да актив эш алып барасыз. Сез инде бәйтләр белән чыгышлар ясыйсыз, мөнәҗәтләр әйтәсез. Халыкта дини җырларга карата кызыксыну бармы? Кызыксыну әлбәттә бар. Менә дини җырларга килгәндә, бу инде минем иң беренче юнәлеш иде. 5 яшемнән мин мөнәҗәтләрдән, бәйтләрдән башладым һәм бүгенге көнгә кадәр Аллага шөкер, дәвам итәм бу юнәлешне. Инде элекрәк вакытка карасак, анда мин әйтә алам шул Гөлзадә апа Сафиуллинаны, Зөһрә апа Хәбибовны, оста мөнәҗәт бәйтләр башкаручылар. Хәзер алар әлбәттә күбрәк, чөнки менә дини бәйрәмнәрдә дә мин күрәм бик күп яшьләр хәзер чыгыш ясый, мөнәҗәтләр укып. Шуңа күрә бу юнәлештә дә миңа калса бу юнәлештә актив рәвештә бара. Аллага шөкер. Димәк, сөенергә урын бар. Сөенергә урын бар әлбәттә. Сәйдә, сез соңгы вакытта иҗатта да бик актив кайный башладыгыз. Берсеннән-берсе матур клиплар төшерәсез, яңа җырлар яздырасыз. Хәзер әйдәгез сезне кайтуыңны сагынырмын җырынан клиптан изек карап китик, аннан соң әңгәмәбезне дәвам итәрбез. Salqın gına üstün aralarını Ninti sözüm seni yaraladı Adımın arın yürek sanaptırdı Ayrıldık dedi, ayrıldık İşittin meyken davışımını Min küdermin her gün kavuşunu Birge yürügen sıkmaklarga tabanırman Sağınırman tütünü Сәйдә, чыннан да искиткеч клип, әлеге клипның тарихы турында да безгә сөйләп китегез әле. Анда Исмәгыйль Гаспринскийның әти-әнисе мәхәббәте чагыла. Һәм инде әтисе аның бакчачы, ярлы егет була. Әнисе Мырза кызы Фатыйма. Алар инде кавышып бәхетле булалар, ләкин безнең клипта алар кавышып бәхетле була алмыйлар. Кызганыч. Әйе, чөнки клипның җырның мәгънәсе бүтәнчәрәк. Менә бу клип белән дә без милләтебезнең бай тарихын күрсәтергә тырыштык. Сәйдә, менә бай тарихны күрсәтергә тырыштык дигәннән, сезнең Instagram сәхифәгездә мин Сөембикә образында фотосурәтләрегезне күрдем. Бу шулай ук яңа клипка әзерлекме, әллә инде бу шундый үзенчәлекле фотосессия булдымы сезнең? Узган елны җәй көне әйе без чыннан да клип төшергән идек һәм бу инде фотосурәтләр шул клипка әзерләнү вакыты. Без Луиза апа Батыр Булгари кантаты иҗат иткән. Кантаты 2 өлештән тора. Берсе инде Сөембикә моңы дип атала. Һәм икенчесе инде Ират тарафыннан җырлана торган җыр. Менә клипны көтеп калабыз. Менә шушы көннәрдә без өметләнеп калабыз. Әзер булырга тиеш. Шуңа күрә барысын да күрерсез. Без дә зур түземсезлек белән көтәбез. Социаль челтәрләрдә. Сәйдә, менә сез һәрвакыт шундый матур, милли стильдә киенәсез. Сәхнә образларын тудыруда сезгә кемдә булса ярдәм итәме? Сәхнә образларын әлбәттә без әтием белән, әнием белән шулай бергәләшеп
карыйбыз, дизайнерлар булаша хәзер менә без күбрәк менә Луиза Скипинда тектерәбез күлмәкләрне. Иң мөһиме инде күлмәк ачык булмасын, җиңнәре озын булсын, һәм инде милләтебезне күрсәтер өчен без милли орнаментларда кертәбез милли бизәкләр. Менә Голос дети проектында да шулай булды. Сез аны читекләрдә. Анда читектә чыктым. Ләкин безгә редакторлар менә беренче каналның әйттеләр, читектә чыкмаска, күрсәтмәскә, татар орнаментларын, ләкин без барыбер әйттек, без бит татар телендә җырлыйбыз, шуңа күрә барыбер ничек тә булса күрсәтергә кирәк киемдә булса да. Һәм шулай итеп күндерә алдыгыз. Күндерә алдык, Аллаһка шөкер. Сәйдә, шулай ук интернет челтәрләрендә сезнең фигуралашу осталары Алиня Захитова һәм Камилә Вәлиева белән төшкән фотосурәтләрегез таралып китте. Соңгы көннәрдә инде бу. Кызлар белән дуслыгыгыз каян башланды? Алина Захитова җиңгәннән соң миңа бик күп яза башладылар. Син бик ошаган анарга. Һәм инде чыннан да шундый хыялым бар иде, без менә шундый фото ясарга. Кайберләре әйтәләр, сез әллә сеңелкәшләрме, сезнең апагызмы, туганнармы, әйе. Без Камилә белән күбрәк аралашабыз. Алина белән без шул шоуда гына күрештек беренче тапкыр. Мин бик рәхмәтлемен анарга һәм аның әнисенә, Алсу апага, ул безне шулай берләштерде һәм шундый фотода барлыкка килеп чыкты. Ялгышмасам, Камилә Вәлиева сезнең җырыгыз астында чыгыш та ясады әле. Әйе, чыгыш ясады. Аллилуйя дигән җырына. Мин анда гарәп телендә башкардым ул җырны һәм менә шул Аллилуйя җырына ул шуда. Киләчәктә татар теле җыры астында да чыгыш ясарга дигән нияте юк микән? Кызыксынмадыгызмы? Нияте бар. Нияте бар, Аллаһка шөкер. Менә шул шоуда да ул шурга тиеш иде, менә җырларым дигән җырына. Ләкин килеп чыкмады, чөнки бик әз вакыт иде әзерләнергә. Чөнки бу бик авыр әйбер программа кую. Әлбәттә. Менә чыннан да татар кызларының бергә һәм бердәм булулары бик сөенечле күренеш. Сәйдә безнең мәдәни агарту тапшыруын караучы тамашачыларыбыз өчен дә үзегезнең берәр җырыгызны бүләк итеп китсәгез, без бик шат булыр идек. Әйе, бик шатланып, татар халык җыры Бөдрәт ал. Искиткеч Сәйдә, алкышлар сезгә. Без рәхмәт. Ни кызганыч, инде тапшыруыбыз ахырына да якынлаша. Тамашачыларыбызга әйтер сүзләрегез булса, рәхим итегез. Кадерле тамашачылар, иң мөһиме инде бүгенге көндә, бүгенге вазгыятьтә исәнлек, саулык, шуңа күрә иң мөһиме исән сау булыгыз. Күңел тынычлыгы теләп калам. Һәм инде бәхет, шатлык, барысы да яхшы булачак. Без бу ширне бергә җиңәрбез. Һәм инде
зурдан зур уңышлар сезгә. Сейдә, бик зур рәхмәт сезгә, безнең студиябызга килгәнегез өчен. Сез халкыбызның горурлыгы, сез күпләр өчен үрнәк, алга таба да сезгә бар тик уңышлар гына телибез. Амин, рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы булды. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин Гөлүсә Сынгатуллина сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.